Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Без һәр вакыт әзер. Бүген Бөтен Союз пионерлар оешмасына нигез салынуга 100 ел. Шул кадәр канәгать шушы бәйрәм оештырган кешеләргә. Традицияләр тергезү үткәнгә мәдхия. Калабызда шәһәрчекләр уены дәвам итә. Футболда көчлеләр кая яши? Бөгелмәдә республика чемпионаты узды. Бүген Татарстан Республикасы матбугат көне. Нәкъ менә 1905 елның 19 майында Санкт-Петербургта беренче тапкыр татар телендә Нур газетасының беренче номеры дөнья күрә. Шул көн истәлек итеп Татарстан матбугаты көне гамәлгә куела да инде. Татарстан журналистикасының тарихы бай, төрле, аның үз традицияләре, стиле бар. Бүген калабызда татар һәм рус телләрендә чыгып килүче газет-журналлар бар. Телевидениедә дә, ике телдә дә кызыклы һәм файдалы материаллар чыгып тора. Әлеге көн уңаеннан безне һәм каләмдәшләребезне район башлыгы Тимур Нугманов үзенең ВКонтакте шелтәрендәге туры эфирында тәбрикләде. Моннан тыш ул әлбәттә әлмәтләр өчен актуаль булган сорауларга да җавап бирде. Бүген Пионерия көне 1922 елда нәкъ 19 майда Советлар Союзында Владимир Ленин исемендәге Бөтен Союз пионерлар оешмасына нигез салына. Бүген илебездә иң зур иҗтимагый хәрәкәт оешканга 100 ел тулган булыр иде. Пионерлар оешмасы тарихы Советлар Союзында эшләгән иң масса күләм һәм масштаблы иҗтимагый оешма тарихларының берсе. Владимир Ильич Ленин исемендәге Бөтен Союз пионерлар оешмасы дәверендә аның аша берничә буын узган. 10 миллионнан артык яшүсмер ватанга тугрылыкта тәрбияләнгән. Бүген калабызда шул дәвердә югарылыкка ирешеп, соңыннан комсомол, партия әгъзалары булган шәхесләр очрашты. Кайчандыр пионерлар йорты булып ачылып, бүген дә Совет чорының иң матур традицияләрен дәвам итүче балалар һәм яшүсмерләр иҗат үзәгендә пионерлар оешмасының 100 еллыгын бәйрәм иттеләр. Әлеге күркәм датага тиеп, Әлмәт журналисты Наиля Ганиева авторлыгында өр-яңа китап табадан төште. Зветис Кострам исемле әлеге китап хатирәләр җыентыгы гына түгел, ә төбәгебезнең 70 еллык тарихын эченә сыйдырган дәреслек. Китапны булдыру идеясе пионерлар йортының беренче директоры Гөлсинә Хаткызы Нурдинованыка. Ленинцы в борьбе за дело коммунистической партии Советского Союза, будьте готовы! Пионер чорының идеологиясына тугрылык, үз иле өчен файдалы булу теләге ул чор балаларын зур үрләргә китергән. Әлмәтнең данын еракларга тараткан шәхесләр, уку йортлары, предприятие һәм оешма җитәкчеләре арасында нәкъ менә кайчандыр пионерлар, аннары пионер вожатыйлар булган кешеләр күп. Аларны бу көнне сәхнәгә чыгарып, активлыклары өчен рәхмәт җиткерделәр. Бу көннәрдә балалар яшүсмерләр иҗат үзәге Совет чоры үткәненә әйләнеп кайтты. Владимир Ильич исемендәге Бөтен Союз пионерлар оешмасының 100 еллыгын бәйрәм итү өчен биредә махсус экспозиция оештырылды. Сүз уңаеннан Россиядә бердәм Бөтен Россия балалар яшьләр оешмасы барлыкка киләчәк. Ул 1922 елда оештырылган Бөтен Союз пионерлар оешмасы мисалында булдырылачак. Аңа 6 яшьтән башлап балалар керә алачак. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүген шәһәр паркында районыбызның пенсионерлар, ветераннар командалары арасында шәһәрчекләр уены узды. Пионерия көненә махсус тур китермәсәләр дә Совет чоры балаларының иң кызыклы уеннары булганлыктан, анда һәр катнашучы үзенең яшь чагын искә төшереп, бәйрәм белән бер-берен котларга ашыкты. Әлеге уен инде онытылган спорт төре, ләкин һәр яңа әйбер яхшы онытылган иске нәрсә. Шуңадырмы елдан-ел катнашучылар саны арта ди оештыручылар. Узган елда бары 9 команда гына катнашкан. Бүген Әлмәт нефть, Ямаш-нефть, Силхов-нефть, УТНГП кебек калабызның зур оешмалары пенсионерлар да катнаша. Üçüncü yaş спартакиада кысаларында узучы ярышларда 10 оешма предприятие пенсионерлары һәм 3 авылдан килгән команда катнаша. Соңгы ярышларда авыл кешеләренең актив катнашуы да күзәтелә. Естественно, у нас ни одно соревнование не остается без подарков. Бер ярышта бүләксез үтми. Команда уены булгач, бүләкләре шуның белән бәйле шәһәрчекләр уены таяклары, кубоклар, грамоталар. У нас призы, это палки городошные. Паркның администрациясы да үз бүләкләрен әзерләгән. Беренче эшлеккә кергән командага биредә урнашкан кафе пиццасына сертификат бирәчәкләр. Особенно радует, что они вот такие жизнерадостные, приходят к нам, они участвуют не только в сегодняшнем дне, они участвуют постоянно. Шушындый тормышны яратучы пенсионерларның актив булу бигрәк тә сөендерә. Атна саен кеше сәхнәдә ретро кичләр дә уза. Оптимист һәм актив Советлар Союзы буыны инде алар. Бүген элеккеге пионерлар бәйрәме
бәйрәмендә бит барлык элеккеге пионерларны бәйрәм белән тәбрик итәм. Алар безнең нык, яхшы киләчәккә омтылган Советлар Союзы кешеләре. Люди, настоящие люди Советского Союза, они крепкие, они оптимистичны и настроены на лучшее будущее. Раиса Абзаловага киләсе елга 70 тула. Ул бер ярыштан да калмый. Плавание буенча 5-нче урын алган по своему возрасту. Тенниста да участвовала. Шашкада да участвовала. Мында бик матур. Көне, конечно, әзрәк бит, но Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте киң. Аллаһка шөкер, көне дә матурлана. Шул кадәр канәгать шушы бәйрәм оештырган кешеләргә. Шул Совет ветерановка Румия Камиловнага бик зур рәхмәт. Бик каты безне тренировать итә. Безгә сау сәламәтлекләр истибез. 3нче яшь спартакиадасы кысаларында бильярд буенча ярышлар узган иде. Киләсе пенсионерлар өчен оештырылучы спорт чарасы 30 майда узачак. Актив әби бабайлар шахмат һәм шашки уеннарында көч сынашачак. Актүбә бистәсендә яшәүче фидакар тыл хезмәткәре Гыйльметдин Җәләл улы Җәләлетдинов үзенең 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Аны тәбрикләргә район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов, Актүбә бистәсе башкарма комитеты җитәкчесе Илһам Мөхәммәтҗанов, Азнакайның почетлы гражданины Алексей Кротов юбилярның гаиләсе якыннары җыелган иде. Гыйльметдин ага 1932 елның 6 маенда Азнакай районы Түбән Якый авылында гаиләдә 8нче бала булып дөньяга килә. Бала чагы авыр сугыш елларына туры килә. Өлкәннәр белән бергә авыр эшләр дә башкара, ашлык михнәтендә татый. Тормыш иптәше Фәния белән бер ул һәм бер кыз тәрбияләп үстерәләр. Кызлары Рузалия бүген Әлмәттә яши, уллары Рамил Актүбә бистәсендә гомер итә. Сугыштан соңгы елларда Гыйльметдин ага янгын бүлегендә машина йөртүче булып эшли. Аннан соң пассажир автотранспорты идарәсенә урнашып лаеклы ялга чыкканчы шунда намус белән хезмәт итә. Бүгенге көндә Гыйльметдин Җәләлетдинов 5 онук һәм 5 онукчыкның яраткан бабасы. Юбилярны тәбрикләп район җитәкчелеге Россия һәм Татарстан президентлары исеменнән котлау хаты, район оешуга 90 ел медале, диплом һәм истәлек бүләкләр тапшырды. Үз шәхси шикләреңне ничек якларга, әңгәмәләрне ничек уңышлы узарга, хәзерге шартларда үзеңне ничек үстерергә, бу һәм башка сорауларга компетентлы спикерлар ярдәмендә Әлмәт студентлары җавап эзләделәр. Чарага институт психологы, Татнефть спикерлары, танылган кешеләр чакырылган иде. Здравствуйте, участники нашей образовательной сессии. Создай лучшую версию себя. Фируза Гыйбадашева яшьләр кадрлар резервы проектына катнашучы. Ул яшьләр үзәгендә стажировка уза. Үзәк җитәкчелеге һәм белгечләре балалар һәм яшьләр эшләре идарәсе белән берлектә ул үз-үзенең иң яхшы версиясын төзү дип аталган сессия оештырган. Психолог у нас развивает ребят по теме личной границы. Психологлар безнең балаларны шәхси шикләр темасы буенча үстерә. Бу безнең вакытта бик актуаль һәм мөһим. Татнефть тренеры үзен заманча шартларда үстерергә өйрәтәчәк. Татнефть у нас представляет тему «Как развить себя в современных реалиях». Чакыруга бик күп студентлар җавап бирә, аларның максаты тормышның барлык өлкәләрендә дә үсәргә һәм уңышларга ирешергә. Среди наших студентов, вузов, СУЗов есть активисты, есть талантливая молодежь, которая действительно старается, чтобы в нашем городе было комфортно. Они пишут... Безнең студентлар арасында активистлар, талантлы яшьләр бар. Алар чыннан да безнең шәһәрне уңайлы итәргә тырышалар. Алар яңа проектлар язалар, кызыклы чаралар ясарга тырышалар. Связь с философией, когда они действительно проводят для нашей молодежи интересные мероприятия. Белгечләр теорияны практика белән ныгыттылар, берничә күнегә үткәрделәр. Алар студентларга алынган мәгълүматны яхшырак үзләштерергә булыштылар. Мне комфортно сейчас или нет? Рәдифә Нугманвалия Бәйрәмалова, Марат Халиуллин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә югары лига командалары арасында футбол буенча Татарстан Республикасы чемпионаты узды. Энергетиклар стадионында 3нче турда Бөгелмә шәһәренең Нефтяник һәм Түбән Кама шәһәренең Нефтехимик командалары очрашты. Тулырак безнең сюжетта. Үз кырында Нефтяник Түбән Кама нефтехимигын кабул итте. Нефтехимик белән барган уеннар һәр вакыттагыча киеренке. Бу матчта искәрмә түгел. Футболчыларның планы тормышка ашарга ашыкмый. Спортчылар ашыгып шәхси хаталарга юл куян. Штраф пенальтилары бер-берсен алыштырып кына торды. Беренче тайм тигез исәпкә 0-0 белән тәмамланды. Югары лига командалары арасында футбол буенча чираттагы Татарстан чемпионаты башланып китте. Бу 3нче тур. Нефтехимик белән уйныйбыз. Моңа кадәр Әлмәт командасын җиңдек 3-2 белән. Шулай ук Чаллы командасында җиңдек.
Һәр команда уенда үзен күрсәтергә тырышты, бигрәк тә икенче таймда. Нәтиҗәдә уенның 65-нче минутында Нефтяник командасы футболчысы Анатолий Винокуров пенальти ясап, Нефтехимик капкасына туп кертте. Но мы пока идем наперед. Беренче урында барабыз. Бүген дә җиңәргә кирәк. Ул чакта беренче булып калачакбыз. Без Ижауның Дилинт командасы белән бер рәттән барабыз. Киләсе очрашу Бөгелмәдә Татарстан Республикасы Кубогы кысаларында узачак. Энергетик стадионында Бөгелмә нефтяниге белән Түбән Кама шинниге очрашачак. Айгөл Шәрәфиева, Илнар Сәйдкулов, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Яңалыклар вакыты. Узган гасырда популяр булган уеннарны лайыклы ялдагы якташларыбыз гына уйнап калмый. Мәсәлән, Колабызның Золушка балалар бакчасында Бөтен Россия уен фестиваленә кушылды. Рыбаков фонды ярдәме белән Балачак университеты уздыра торган 4 проекты белән без дә танышып кайттык. Аралашу җитезлекне үстерүче уенда балалар рәхәтләнеп катнаша. Проектта катнашуның төп кагыйдәсе кереш уенын уздыру. Данный проект проводится университетом детства при поддержке Рыбаков фонда. Әлеге проект Рыбаков фонды ярдәме белән Балачак университеты тарафыннан тормышка ашырыла. Бөтен Россия масштабына ия һәм катнашуыбызга без бик шат. Хезмәттәшләребез арасында да 25 яшьтән яшьрәк кызларыбыз да резиночка уйнамаган. Уен бит никадәр файдалы, физик яктан да, сөйләм ягыннан да үсеш бирә. Физическое развитие, ловкость. Бакча директоры Елена Якупова сүзләренчә, хәзер күп әти-әниләр белем бирүче шөгыльләр иң мөһиме дип саный. Чынлыкта исә бала өчен, бигрәк тә мәктәпкәчә сабыйлар өчен нәкъ бу вакытта уйнап туярга кирәк. Хәзерге вакытта без ишек алдында уйнап үскән уеннар да юк ди ул. Вообще проект «Игра 4D» существует уже довольно давно, и давно были мысли принять... 4D проекты инде күптән гамәлдә. Быел уен фестивале турында ишеткәч, шундый катнашырга ниятләдек. Чөнки проект уенны баланың үсешенең төп фактор итеп билгели. Баланың үсеше уенда бара икәнне һәрчак истә тотмыйбыз. Потому что данный проект позиционирует игру как основной фактор развития ребенка. 4D уены проекты балалар, хәрәкәт, дуслык һәм ишек алдын күз алдында тотты. Бөтен Россия уен фестиваленең максаты бәхетле бала чак елларын актив үткәрү һәм ынтылып баручы уеннарны популярлаштыру. 46-нчы балалар бакчасында балалар күбрәк мөстәкыйль уйный. Уен иптәш сайлауда алар ирекле дип биредә эшләүчеләр. Аның өчен төрле зоналар оештырылган һәм балалар анда уйный да, кагыйдәләрне дә үти. Зурлар янәше дә булмаганда бала үзен үзе контрольдә тота башлый. Бу мәктәпкә әзерләү өчен мөһим фактор. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Динә Хәсән, монтаж операторы Алия Берамалова, сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.